Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин Әлмәт районы Ялковой авылының мәдәният йортында. Монда апалар, хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә җылы оек башлар бәйлиләр. Матур иттереп җыелып утырганнар, гармунчылар чакырганнар. Йөрәк пәрвәр изгеч балаларыбыз сугышка киткәндә, аларны ничек булса да үз җылыбызны җибәрер өчен, аларга җиткерер өчен, аяклары ишемәсен өчен үзебезнең уңган булган авыл халкы белән җылы оек башлар бәйлибез инде. Сез кайчаннан бәйли башладыгыз бу оек башларны? Менә салкын кызлар килеп җиткәч, үзебезнең авыл халкы белән безнең мәдәният йортыбызда һәр вторник түгәрәк үтә, анда бөтен авылыбызның хатын-кызлары килеп җын оек башлар бәйлибез. Шуннан бирле бәйлибез. Бу инде менә безнең хәзер әзер җын оек башларыбыз. Аларның һәрберсен пакетларга салып, ир егетләребезгә, балаларга аяклары ишемәсен дип инде йөрәк җылысы белән бәйләнгән оек башлар исән-сау гына кайта күрсеннәр. Мин үземнең беренче укытучым Фирай апаны да күрәм. Исәнмесез, Фирай апа? Исәнмесез. Үземне артык активист дип әйтәлмим. Шушы солдатларыбызга оек башлар бәйләү акциясенә генә катнашуым, җырларга биргә килгәнем юк әле. Фирай апа, син үзең ничә оек баш бәйләдең? Бу икенче пар гына әле баштан бүтән әйберләр бәйләгәнем. Ничек озатасыз, килеп алалармы, посылка саласызмы? Без инде аларны үзебезнең авыл җирлеге җитәкчеләре бу эшне хәл итәләр, ветераннар советы бөтенесен алар башкарып чыга. Без инде алып килеп монда әзерләп куябыз гына. Шушы оек башларның эшеннән алган бер хатны укып үтим әле сезгә. Кадерле улым, без сезнең өчен һәр вакыт дугада, изге теләктә торабыз. Исән-сау әйләнеп кайтыгыз. Сезнең аякларыгыз җылыда булсын дип, җылы оек башлар бәйләдек. Сезнегә изге теләктә кала Әлмәт районы Ялковой авылы пенсионерлары дип кыска гына шулай язып тыгып куябыз инде. Кайберләренә инде озынрак та китә, кайберләренә инде җылы сүзләребезне жәлләмибез инде. Алар өчен без һәр вакыт кайгырып, һәр вакыт дугада торабыз. Сездә? Менә монда бер оек баш өченә хат, кыска гына хат язылган. Хәерле көн, кадерле газиз балакайларыбыз. Без сезне бик сагынабыз. Җиңү белән кайтуыгызны теләп калабыз. Закирова Венера Ялковойдан диелгән. Тагын танышып китик әле, апа, сез кем буласыз? Минем исемем Галия, фамилиям Билалова. Ветераннар оешмасына йөрим инде мин. Күптән оек баш бәйлисезме? Бала чактанмы? Бала чактан ук әбием өйрәткән иде. Бөтен үземнең балаларга да, аныкларга да, барсына да бәйләдек бит инде без оек башларны. Үзебез эзләп, үзебез йоннап нитеп, төтеп дияргә, җеп ясап бәйли идек. Кечкенәдән ук бәйләнгән инде ул, эшләнгән эш. Мин чын йөрәгем белән идә инде уйлап утырадыр, ничек ярдәм итәргә, бүтәнчәли дуга укып, шушы оек башларны бәйләгәндә йылы-йылы дуга укыдым. Исән имин әйләнеп кайтсыннар, сабыйлар гаиләләренә, ата-аналарын шатландырып, Аллаһ Тәгаләкәем ярдәмнәрен бирсен иде Раббым Аллам. Шушы теләкләрне укый, дугаларны укый, бәйлим инде мин шулай оек башларны. Рәхмәт сезгә. Менә сезнең янәшәдә утыручы апа белән дә танышык әле. Мин Сәлимә булам. Ялкау авылында яшибез. Сәлимә апа, менә сезнең улыгыз Украинада хезмәт итә. Август азагында киткән иде менә. Хат хәбәре бармы соң? Баштан хәбәр бар иде, хәзер юк. Алып киттеләр. Әле хәбәр хәтта юк берсеннән дә. Йөрәк ярылып ята инде, Ходаем, Алла ярдәм итеп, исән-сау гына кайтсыннар балалар. Алла биреп җылы оек башыгыз үзегезнең улыгызга эләксен дип телим инде. Исән-сау әйләнеп кенә кайта күрсен. Кайтсыннар балакайларым, үзебезгә кайтсыннар. Дүрт яклары тегәр булып. Апа, сез үзегез турында сөйләгез. Ялковой авылыннан Закирова Венера булам. Мин дә шул белдерүне ишеткәч бик шатланып, риза булдым.
Başlar beyliybiz indi. Diliybiz indi. Uyansaq da yıklamayınca atkanda da bala koylarımızga. Gözüz bala koylarım belesiz kozası şadlık bilen bir kadayım koyduğunuz üzügüzün simyaları yanına. Gözüz balaları kızını bala koylarınız üzügüzünden kıçağı kızda üsteriz dip diliybiz ilahım bir kadayım. Siyip geçerken nasip etsin Allah tegaleken. Dünyalarımız tanış bulsun, isterlerimiz aşlı bulsun, günlerimiz kıyaşlı bulsun dip diliybiz. Bala koylarımız söz yok indi. Gel dilekte. Günleri biz büyük çıkıyor. Dünyalarımız ilahım bir kadayım. Tanış bulsun, köklerimiz ayaz bulsun dip diliybiz indi. Avuldan yigitler köp gitti bulay. Yalxovay avulundan 4 yigit, Yeneşedagi Töben Abduldan Munov gittiler. Benim iki kurşum gitti mine. Birisi Selime malayı, birisi indi kurşubuz. Ol indi benim malayımның klastaşı. Bugünkü günde başka şehirde yaşıyor, Леногорск şehrinde idi. Onu da aldılar mobilizatsiyaga. İsens emin bulsunlar deyip namaz sayın dağada turabız indi her vakit. Şerifulina Halide bulam. Yalxoy oğlu veteranlar sovetı председатель bulup duram 10 yıldan beri. Bu bizning avulning endi pensionerlar, eng aktiv pensionerlari endi munda o'tirib, Naskibelarda da qatnashalar bekoti. Rahmat olsun, avuldoshlar, boshqa avuldoshlar da beylagan naskilarni keltirib beruvchilar da bor. Rahmat. Bizning avuldan mobilizovaniylar 4 ne? Sagitullin Renat, Xayrullin Renat ketdi, Nazipov Lenar, Şarifullin Nafis hem Sivatullin İllas ketdi. Nişik uzattığız bütün avul halkı kilgendir uzatışırga. Olar kübüsü elmette tura, Леногорскийda tura, olarni kechdan повестка berdilar, erta bilan ketib tag'irdilar. Biz olarni avuldan ketganda ko'rmishada qoldik desak yarı shunday tez bo'ldi. Көрем oyuk başkına beylemiler, başka şarflar da beyliler mi? Beyliybiz, şulay narsa kerak, shularni beylibiz endi zakazlar bular. Şulay beylab jiberamiz. Gülbanu buram. Мен де шулай солдатларга юлай баш бейлеуде булышам. Koylar isen savaşlanıp kaçsınlar. Әниләренә кой хәсрәт күрсәтмәсеннәр. Biz аларга һәр вакытта кала. Мен дә инде яшьтән үк бер носкиларны бәйлим. Шулай иттереп инде мен менә үзебезнең киткән егетләребезгә аяклары ишемәсен дип, бөтенебез менә монда җыелган пенсионерлар, ветераннар бөтенесе һәрберсе эшләрен керттеләр. Һәр барчасына Аллаһның изге рәхмәте яусын. Киткән солдатларыбызның йылы аякларында Тусын наскилары, үзләре илahım Раббым bir Хыдаем, исән сау кайтсыннар. Илкеннәребез тыныч булсын, сугышлар туктасын. Һәр берсе үз әти-әниләре янына, балалары янына исән сау әйләнеп кайтсыннар. Я Раббым bir Хыдаем. Аллаһы Тәгаләм аларны фәрештәләр саклап йөритсен. Рәхмәт фәрештәләр саклап йөритсен Раббым bir Хыдаем. Нәрсә дiyeyim инде, аларга инде главный исәнлек, саулык телим. Исән сау гына булсыннар, бәхетле булсыннар, шатлык белән әти-әниләре, туганнары, үз балалары, якыннары янына исән сау әйләнеп кайтсыннар. Миннән теләк аларга шул. Сания апа, менә сез матур иттереп шигырьләр дә укыйсыз. Бәлки бер матур шигырегезне безгә бүләк итерсез. Хәзер онытканмындыр инде. Мин дә телим әле сезгә, дуслар, изге теләк. Кабул булыр бәлки теләгем. Телим яшьләремә чыланып, чын йөрәктән, ихлас күңелдән. Ни телисез, ниләр сорыйсыз? Кабул булсын гомер иткәндә. Бәхет сорасагыз килсен ул, тормыш баскычларын үткәндә. Саулык кирәк, саулыксыз бит читен. Көн артыннан көнне үткәрү. Аякларда йөреп, күзләр күреп, телләр булып сүзләр сөйләшү. Картлык көндә тынычлык кирәк. Эшләр өчен эш кирәк. Парлыларга тигез тормыш телим. Пар киткәннәр тапсын парларын. Тыл калганнар сабыр булсыннар. Аллаһ бирсен әҗер савабын. Ниләр телим сезгә тагын дуслар. Бүләк итәм шушы шигыремне. Мин теләгәннәр чынга ашсын. Кабул итсен Аллаһ дәвамны. Мәдәният йортының директоры Рәфис әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Күрәм, сез хәрби хезмәттә катнашучыларга ыек башлар озату белән генә түгел, әле каз майлары, ат майларында җибәрәсез. Менә бу авыл җирендә үстергән казларны майлар эритеп, менә шундый савытларга салып, тоже әзерләп куйдык инде егетләребезгә җибәрергә.
Бу авыл җирлегендә үстерелгән казлардан гына җыясызмы, әзерлисез? Алардан да җыябыз, кемнәр үзләре дә китереп бирәләр. Әзерләп? Әзерләп, менә шундый савытларга салабыз моннары. Бу кичкенә генә савыт кисәдә иртсәң дә була. Шул гына зур савытлар да бар. Менә әле буларын яңа гына китергәннәр бугай, катмаганда. Катмаганда. Шулай. Мин Татьяна булам, китапханәдә эшләүче. Шулай тоже мәдәният йортында бергәләп эшләп ятабыз инде. Гомумән мәдәният йорты сезнең гөрләп тора. Халык бик теләп йөри. Һәр вакыт концертлар да оештырылып тора, сездә очрашулар була. Клублар һәр вакыт ачык. Якты йөз белән каршы алсаң, менә апаларыбыз, әбиләребез дә килә, яшьләребез дә килә. Үзең ничек халык шулай сиңа? Без инде халыкны шул бер клуб калды бит инде хәзер авылда. Бөтен халыкны җыярга, нәрсәләр эшләтергә, уйнар уйнатырга, концертлар үткәрергә. Шулай авыл белән дус яшәп ятабыз. Менә син үзең оек баш бәйлисеңме, әллә апалар оек баш бәйләгәндә аларның күңелләрен күтәреп матур көйләр уйнап утырасыңмы? Мин инде оек баш бәйләргә өйрәнеп җитә алмадым. Мин аларга рухи көч биреп торам үземнең моңлы көйләрем, моңлы җырларым белән. Шулай матур иттереп көйләр көйләгәндә дип әйтик, җырлар җырлаганда эштә бит әле җиңелрәк бара, кешенең күңеле күтәрелә. Инде ул бит инде электән килгән. Элек бит инде өйләргә җыелып, шулай җырлашып, өмәләр ясаганнар. Менә бездә шул гырыф гадәтне юлана дәвам иттереп, җырлашып, бергә балаларга шулай яңа башлар бәйлибез.